Намангани намаси адар бардори юнафенди игай ушадор дори. Мин театральный училищены бетергәннән соң Курчак театрында 4 ел эшләдем. Отработка булды да, минем шундый бала чактан инде э, шушы академия театрында эшлисем килгән иде. Без мәктәп белән килгән идек спектакль карарга, име? Шунда мин, ах, шушы театрда кем булып булса да эшләсәң иде дигән ни иде минем хыял иде. Алланың рәхмәте, 84 елның декабрендә киттем мин э, театрдан 85 елның январь башыннан 4 январьда эшкә килдем шушы театрга. Я в опере работала 4 года. И вы знаете, потом народился ребеночек, и я так вроде 3 года посидела дома, но хочу, тянет меня. Пришла туда в оперный, они на гастролях. Прохожу мимо татарского Галиаскар Камала, на Горького который, и говорю: «Нет, наверное, попробую здесь». Смотрю, знакомый человек: «Идем к нам, Факеев». Я говорю: «Можно завтра?» «Если завтра, значит, я, — говорю, — выйду». Он говорит: «Завтра можно». Вот так я и пошла в вот этот театр. Осталась. И вы знаете, полюбила просто до смерти его. Потому что и дома даже прошу даже своего мужа разговаривать татарча, азгына. Азгына, уже там даже актеры, когда звонят, говорят: «Он татарин, что ли?» Я говорю: «Русский, но азгына беләм». Вот, а мин уже азгына түгел, мин күп уже татарча беләм. Наил абый Аюпов яшьләрдән соң картлар уйный башлагач, шушындый парик тектек без аңа. Ул парикны крючок белән натуральный чәчтән тектек. Ул аны бик яратып киде. Әнә спектакльләрдә бабайларны уйнаганда уже. Менә шул. Без бит инде сакал мыеклар тегәбез. Менә менә бер сакал мыек. Артистлар сакал кияләр дә ябыштырып куясың. Миңа менә безнең элек Аюпова Галя бар иде. Ул миңа бөтенесен ничек тресслар ясарга, ничек менә шушы болванга ничек тюльләр нитергә кадакларга өйрәтте дә, мин шул хәтлек яратып эшлим эшемне. Шул кадәр менә аны аңлатып бетереп булмый. И вы знаете, это оказывается, вот это не фальшь какая-то, а это нутро. Нутро вот именно вот оно тянет, тянет. Когда все вот так вот, и когда ты просто любишь по-человечески, никуда не скрыть. Менә бу буйвол чәче. Буйвол. На вес золота столетней давности. Буйвол форму держит. Да. И не стареет. Не. Долго он служит. А я долго На форму работе. Не теряет, не падает. На не работе, это. да. И на закрутку. У нас ведь она французские щипцы есть 17 века. Вот подлежит на закручивание. А они, искусственные волосы, плавятся они. Эти щипцы у нас очень давнишние, старинные. Щипцами мы делали ондуляцию такими волнами. И вот проверяли, если они у нас перегретые, значит, нельзя завивать, а то волос останется на щипцах. Поэтому вот так вот проверяли. Это нас учили старые мастера. Идет оттуда пыл горячести. Это очень ощущается. Если нет, значит, все, мы вот так вот делали. Остужаем. Остужаем. Да, потом опять. Берем опять. Вы понимаете, это вот сейчас вот у нас сейчас другие щипцы, это смешно так ужасно, но в то же время они нам служат. Понимаете? И вот я считаю, это прекрасно, кто придумал, они вечные. Массовый спектакльләр күп безнең, «Зәңгәр шәл». Аннан соң олы артистларга сакаллар ябыштырырга кирәк була. Аннан соң чәчләр күп үрергә кирәк. Бер артистка бер артист 3-4 роль уйный торган спектакльләр бар. Анда менә шул хәлек уңай не инде. Җитезлек кирәк монда. Аннан соң менә ниләрне башны тоярга кирәк. Например, авырттырмаска, парик кидерткәч, шпилькалар керткәндә, невидимкалар керткәндә, прическалар менә ни буенча инде э, образ буенча ясыйбыз. Без бит универсаллар. Мы поехали в деревню, далеко поехали, 4 часа ехали. Так далеко ехали, и декорация не пришла. Представляете, ни костюмов, ничего. Вы знаете, я что? Я говорю, давайте играть будем. Мы взяли из клуба, стали из проволоки делать Аюповы очки. Там у соседки и это самое по клубу взяли костюм у мужчины. Я все снимала по очереди, стояла за дверью в туалете. Венера снимала, кофточку одевала мою, через некоторое время уже эту кофточку переходила на Зибе. Вот. И вы знаете, мы так сыграли, спектакль великолепный, там хлопали, ну ура! Вот у нас вот этот был, я, конечно, гордилась очень, я говорю, боже мой, я говорю, а вы говорите, я всегда там беру кофты, все, вот как пригодилось. Да, то в такое трудное время мы не уехали, мы отыграли. Вот это был случай. Ну, то здесь вот Китай, вот ездили, вот смотрите, какие горы там. Ой, ну это что-то вообще, конечно. Никогда не забудешь. 3 раза была и говорю, прекрасно, но жить лучше Татарстанга. Знаете, если уж ты пришла сюда, то, значит, надо понимать уже правильно татарскую речь. Мин сине яратам, да, еще у нас вся хәзер, хушыгыз, мин килдем. Так, теперь минем тишек баш, кызлар. Шундый кызык әйбер, Хуҗа Насретдинның, Хуҗа Насретдин Фәнискә мин 8 төрле сакал эшләдем. 8 төрле фасонда, 8 төрле төсле. Менә шулай иттереп, әллә 8-нчесендә туктадык инде, әллә 4-нчесендә туктадык, теге уже бөтенесе вроде кызык, ә ни. Менә шул образга карап инде, әйе. Айдар. Алар йөгереп киләләр дә, Рәшит апа, менә шундый әйбер кирәк, шундый әйбер кирәк. Кайда йөгереп барасың? Сталин паригы. Шундый ошатты ул аны. Сталин мыегы. Шуңа күрә күп сакал мыеклар тегеп куям мин әйме. Шул беренчесен на ходу гына бирдем, шуны калдырды менә. Тагын тектем мин аңа әйме. Бир, күрсәттем теге портрет ни рәсемнәрдән карап инде. Юк, Рәшит апа, тегесе ди. Менә шулай була. Әйе. Хәзер, хәзер, хәзер. Этот, помнишь, не, бал маскарад? Да, да, да. По-моему, 2000 год был, ведь? Да, да. Да мы же пели там, мы рассказывали, и было так смешно. Наманганские Я яблоки. вот, правильно. Наманганские. Намангани налмаси, адар бардори, юнуфенди игай, ущадордори. Вот это вот песня. И вот эти вот ручки у нас были там, а она стояла прям что-то джигит, мой муж, и я еще что-то ей там. И дальше продолжала. В общем, было шикарно. Театр минем өчен белмим, мин шундый яратып эшлим. Артистларны яратам шундый. Яшьләр дә бик әйбәтләр безнең. Олылар бик хөрмәтлеләр. Менә шундый яратып эшлим эшемне. Аллах, пусть всегда он цветет, именно процветает, и чтобы здесь действительно народ любил, как любит сейчас его, вот, на протяжении всей жизни, потому что это заслуживает.